ошо 5 бүлек мастерскойында біз ок колфак чегирге келдик. Мен инде өзім үшін көп нелер алдым. Ок колфакны инде мен үйдө да чигип караганым, тигип чигип. Өзім үшін инде әле менә көп нелерни алдым. Койткаш клубта, өзүбүздүн мәдәният йортунда кызларга, опаларга үйрөтөрбүз деп инде мастер-класслар өткөрөбүз өзүбүздө. Рәхмәт зур итеп чакырганыгызга. Эшләп торыгыз гел шулай. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Колфак яратучы хатын-кызлар. Менә бүген без инде шул кадәр әйбәт мастер-класста яңа белем алдык. Без инде бу колфакларны балаларга тегеп, чигеп, кидергән идек. Ә менә бүген яңа остабыз безгә яңа серләрен өйрәтте. Бик яхшы итеп колфаклар тегеп ала берсә, матур итеп балаларга кидереп, үзебез олылар киеп, эшләргә, яшәргә, тормышны дәвам итәргә дип уйлыйм. Татар хатын кызына колфак ни өчен кирәк дигән сорауга мин инде булай дип җавап бирәм. Хатын кызга күз тимәс өчен һәм әлбәттә хатын кызның матурлыгын, шибәрлеген сызып китер өчен кирәк дип әйтер идем. Ә бүгенге мастер-классны оештыручы Лилия Марсель кызына һәм инде монда эшләгән Вадига апага зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Барыгызга да хәерле гомерләр булсын, еллар тыныч булып, тагын да шушындай матур кичәләрдә, мастер-классларда очрашырга язсын, дусларым. Менә бүген кызлар җыйналышып килгәннәр минем мастер-классны күрсәткәнне күрергә. Мин нык шатмын. Менә кызлар нык тырышып эшләйләр, тырышалар, берсеннән берсе уздырып, үзләренең талантларын күрсәтәләр. Менә моннан соң да шушылай итеп кызларны җыйнап күрсәтергә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә дигәндәй. Шуннан мин инде бу колфакларны тегә башладым. Менә без ансамбльгә йөри башлаганыма минем 10 ел. Шул ансамбльгә килгәч кенә менә ныклап ясарга тотындым инде. Үзебезнең кызларны матур иттереп, киендереп, колфаклар белән йөресеннәр дип. Минем эшләрем инде уже ничә ел буе уже тырышып эшләйм менә шушы колфакларны чигеп күрсәтеп дигәндәй. Кызларга да үрәтергә тырышам. Нитмичә, үрәнсеннәр дип инде. Балаларга да үземнең внучкама да менә үрәтергә тырышып, ул да миңа менә шушы колфакларны ясаган чагында нык күп ярдәм итте. Шуңа сораучылар да күп, колфакка заказ бирүчеләр дә бар. Күп ниләр эшләдем инде мин. Моннан соң да инде Алла бирсә эшләргә булсын дип уйлыйм инде. Кызларның килгәненә рәхмәт. Алар да шушылай өйрәнеп, үзләренең кызларына, оныкларына, балаларына, туган-тумачаларына өйрәтсәләр дә минем өчен бик әйбәт булыр дип уйлыйм. Я хочу поблагодарить Фонд поддержки социального развития муниципального района Бишбулякский район Республики Башкортостан, администрацию муниципального района Бишбулякский район Республики Башкортостан, муниципальное автономное учреждение Бишбулякский дворец культуры. То, что нам дана такая возможность, такая честь работать и провести мастер-класс в этой мастерской Бишбуляк, которая на средства главы Республики Башкортостан. Мы благодарны то, что мы смогли собрать народ и показать, провести мастер-класс по изготовлению татарского национального головного убора колфак.